Бүгін мен автобуста барамын мәктәбіме. Кинәт бір тукталышта малай һәм бабай керә. Кемгә урын бирергә? Әйдәле уйла синдә. Урын бирсәм малайга, басып барырмы бабай? Бабайга урын бирсәм, басып калырмы малай? Кемгә урын бирергә соң? Утыра инде бабай. Автобуста йөргәндә, дустым, шуны онытма. Әбиләр һәм бабайлар тиеш утырып йөрергә. Әйе, әбиләр һәм бабайлар тиеш утырып йөрергә. Бабай, малай, тукталыш. Әбиләр һәм бабайлар тиеш утырып йөрергә.